Селдерергә тигел. Нитәргә тигел. Ул чакмый. Бер дә юкка чакмый алар, бездән акыллы. Бездән акыллы да, грамотный да. Корт чага дип бакчага сагаеп кына кергән безнең төшерү төркеменә тәҗрибәле умартачы шундый киңәшләр бирде. 41 нче елгы сугыш чоры баласы Гомәр ага канатлы дуслары белән күптән туганлашып беткән. Умартачы һөнәрен үзлегеннән өйрәнеп, авылда бал җитештерүчеләрнең беренчеләреннән була ул. Текле тара дигән марта оялы иде, текле тара дигән. Шушыны кызыксынып, кечкенә генә оялар ясап, менә мачы кош шикелле кадәр генә. Саламы чүрте белән шуларны алып куеп, ояда шулар белән баштан кызыксынып шөгыльләндем. Ловушка куя башладым. Ул ловушка килә дә керә. Аны алып кайтам да аннары буяларга җибәрәм. Аннары соң почтадан кайтарта идем. Кавказский дип җибәрәләр яны мартаны, Сибирский ни дип, менә шулай өч төрле порода Посылтурык белән алайым. Ул 5 тәңкә иде. Анда бер 7-8 марта да әнкә була, җибәрәләр. Аның белән яңа паруда аздыраем заманында. 15 оя тоткан чакларым да булды, дип искә ала өлкән кеше. Ике ел элек тормыш иптәше вафатыннан соң зур хуҗалыгын карау берүзенә кала. Шөкер, уллары Вәлияр, Илнур, кызы Фәимә булышып торалар. Өлкән улы үзе дә умартачы. Соңгы елларда республикада бал кортларының күпләп үлүе Сәгыйровларга кагылмаган. Аларның бит үзләренә дә, әгәр җылырак урын булса, кыш чыгар өчен һәрберсендә 8-10 килограмм калдырырга. Салкын булса, әгәр төштә калдырсаң, не менее 25 килограмм калдырырга. Бу рамнарны әгәр полный шулай тутырса, бер рамны, ул Дүртәр килограмм бал була бер рамда. 82 нче яше белән баручы Гомәр ага авылда беренче булып машина алучы да. Саладагы тәүге таш өйне дә Сәгыйровлар сала. Балның да ярдәме тиде, дип сүзне җөпли хуҗа. Бу көннәрдә 20 килограммлап сары алтынны аертып өлгергән ул. Ана шайтан таягы, ана коймадан кып-кызыл күренеп тора менә. Мона иң бал бирүче шайтан таягы ул шушы. Аннары сукыр кечкән. Ул ике генә теп өзә Мин аларны да юк итмим, потому что алардан да алар ни, для развлечения аларга да куналар. Менә сукыр кечеткән, шайтан таягы. Менә үгез борын да аларга да куналар. Бу, бу чәчәкләрне дә менә батмыйм, җимермим, үсәләр алар. Алар даже шуларга кунып тамырдан да аның ниен ала. Теге сары серкәсен. Кәкре атаулылар Гомәр аганың балын яратып ашыйлар. Быелның беренче уңышы белән ул безнең төшерү төркемендә сыйлады. Бал тәмле, шифалы Гомәр абый. Рәхмәт яусын сиңа. Киләчәктә дә шушы эшләрең белән шөгыльләнергә насыйп булсын. Амин, Раббым, исән сау булыйк. Бүгенге көндә Нурлат районында 390 нан артык шәхси ярдәмче хуҗалык бал җитештерә. Шуларга өстәп, 138 шәхси эшмәкәр һәм фермер умартачылык белән шөгыльләнә. Узган ел бергәләп 192 тонна бал алганнар.